Урал Батыр эпосындагы шул хамауларым, заңым, жола булып калган дигән һүзләрдән чыгып, тагы шуны әйткем килә. Бик күп ата-әсәләр без өйдә туган телдә һөйләшәбез, туган телдә аралашабыз. Урыс мәктәбендә укыһа, уга югары уку йортына инеү җиңелрәк булыр. Тип югары уку йортына инеү өчен фақат шунда имтихандар бирү өчен генә урыс мәктәбенә бирәләр. Әлбәттә, дөрес, бер яклап караганда дөрес ул, ләкин икенче ягы бала нинди мөхиткә барып эләгә. Ул бит безнең мөхитебез түгел. Ул һәр милләтнең үзенең теле, үзенең җолаһы, үзенең гадәте, мәдәнияте һәм үзенең мөхите була. Бала бөтенләй икенче мөхиткә барып эләгә, икенче балалар белән аралаша, тәүге мөхәббәтен шунда осрата. Һәм адактан ул кире безнең мөхиткә, үзенең туган мөхитенә кайта алмай йонсый. Табигый канун һәм медицинала шуны итбатта 7 ел һайын кешенең тышкы физик торышы гына түгел, эчке рухи дөньяга үзгәрә. Һәм 7 еллыкта ай нурлары тәсири астында формалашкан кеше ностальгия, һагыну тойгысы уяна. Нашыл 40 яшьтәргә үткәс кешеләр һагыну тойгысы уяна. Чит илдәгеләр туган илен һагына, ләкин дөньяны ташлап кайтып китә алмас, чөнки балалары унда. Хәтта чит илдә түгел, Сибир яктарына һәм башка өлкәләргә сыгып киткәннәрдә һагыну тойгысы башлану менән нимә эшләргә белмәй, яфалана. Үзенең илендә яшәүчеләр, үзенең калаһында яшәүчеләр дә, өендә генә фақат туган телдә аралашып йөрүчеләр дә, икенче милләт белән гаилә корга барыбер шул һагыну тойгысы менән йонсый. Әлбәттә, башка милләт кешеләре насар булганлыктан, һиңә караганда кайтыш булганлыктан, ниндидер yetişмәгән сыйфатлары булу ягыннан түгел. Монда ике төрле милләттең 40 яшьләргә үткәс, дөньяга ике төрле карашы башлана. Ике төрле һагыну башлана. Менә мин бер апайга әйттем, ул рус егетенә кияүгә чыккайны, һәм бик тату, бик матур яшәннәр. Ләкин менә шул 40 яшьләргә үткәс, икеһе ике төрле һавытта ашарга әзерләй башлана. Икеһе ике үлмәлә йоклай башлана. Бер-берен кабул итә алмай башланнар. Алар бер-бере белән мөнәсәбәтләр һәйбәт булды, ләкин яшәү рәвеше үзгәрде байда. Мәйтәм, һин бик күп яздың инде менә ике төрле милләт бул хакта тату яшәй дип, хәзер инде менә ошо хакта ла ят дигәс, ул апай Башкортстан кадә журналында ысынлап та 50 яшьтәргә якынайгас, үзләренең менә шундый яшәү рәвешләрен үзгәреп китү хакында язды. Шуның өчен мәктәпләрдә гаилә алдында торган чакта, менә үзебезнең башкорт мәктәбендә теге укытучы насар, был укытучы насар икән, менә был мәктәптә тегене һәйбәт, бана һәйбәт дип түгел, мөхит һайларга кирәк. Мөхит, балам нинди мөхиткә эләгә. Билимдә аны алып була, хәзер компьютер, хәзер интернет заманы, хәзер бүтән тирәяктан мәгълүмат алып була. Кирәк юнәлешендә инде басып кына йөр. Менә мин үзем интернетта утырам, рәхәт. Нимәне генә беләм дигән дә инде һүзле генә аңлатмаһын беләм дигән дә бастың, шунда ук бүтән мәгълүмат килеп чыга. Анда баланың төп яшәүе 10 еллык, 11 еллык мәктәп осыруына түгел. Төп яшәү осыры аның калган осыр. Ошо осырында баланы яңлыш юлдан җибәрмәс өчен, хөрмәтле ата-әсәләр, баланы мәктәпкә биргән чакта мөхит хакында күбрәк уйлаган,